Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм Мәктәп ТВ тапшыруы. Бүген без сезнең белән бергәләп Байкиев Кауи Сәлим улы исемендәге Икшермә кадет интернат мәктәбе буйлап сәяхәт итәрбез. Мәктәп тормышы һәм аның эшчәнлеге белән танышырбыз. Здравствуйте, дорогие телезрители! Мы рады приветствовать вас в нашей школе. С вами ведущие мы, Гарифуллина Зарина и Бикмухаммед Искәндәр. Матур тарихлы, күркәм традицияләргә бай Икшермә мәктәбенә рәхим итегез. Мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берседер. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә, дуслар белән таныштыра. Һәркемгә үзе укыган мәктәп кадерле һәм якын була. Балачакның иң гүзәл җаваплы мизгелләре шунда үтә. Наша школа – уютный дом, объединяющий многих людей. Вот уже на протяжении 90 лет каждое утро, словно крошечные ручейки, сливаясь в единый бурный поток, сюда направляются дети и взрослые. Здесь ребята получают знания, учатся мечтать, дружить и побеждать. В нашей школе комфортно себя чувствует каждый ученик и с удовольствием работает каждый учитель, и где они проводят большую часть дня, а значит жизни. Давление, тем крепче вино. И если опасность державе грозит, становится Родина как монолит. Как крылья победы сегодня, как сталь, опять закаляется Родины сталь. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Пусть время нас бурным потоком несет, за нами Россия, за нами народ. Традиции святые и тысячу лет продолжится летопись наших побед. А если врагов налетит воронье, их снова Отечество встретит мое. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Источник силы, повторяем вперед. Россия, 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 в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. В этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Мәктәбез ерактан ук үзенең мәхәббәт бинасы белән күзгә ташлана. Янында зур спорт комплекс, заманча стадион, тир, әле күптән генә түгел яңа бина, җәйге сәхнә һәм мунча кулланышка тапшырылды. Мәктәпкә керүче һәркемне шушы мәктәпне җитәкләүгә үзенең 44 ел педагогик стажының,
37 елын биргән, 3 мәктәп сала чыккан легендар шәхес Байкиев Кауи Сәлим улы бюсты каршы ала. Мәктәп туган җир җылысын бирүче, балачак һәм үсмер еллар истәлеген саклаучы, еллар дәвамында үзенә чакырып, олылап каршы алучы изге йорт ул. Үз мәктәбеңнең тарихын белмәгән кешенең киләчәге өметсез, дибез без. Без дә сәяхәтебезне мәктәп музееннан башлыйк әле. Biz sizin bilen Tataristan Respublikası'nın ot kazangan okutuvçusu, ismini yürüte turan Baykiyev Kavui Salim isminde İkşimak Gazet Mektebi'nde Harbi Patriotik Müziği'nde basıp turabız. Müziği bir şöşten tura. Büyük Vatan Soğuşu şırı. Onda bizim Büyük Vatan Soğuşu'na varıp jigu yolap kaytkan, helak bulan yaktaşlarımız. Büyük Vatan Soğuşu şırında tılda hizmet etken əbi babalarımız turunda materyal toplangan. Şirattағы үліште аталар қойдар нұқта солдатлары деп. Бұл үліште біздің Афганистанда қызмет еткен біздің шығарылыш оқушыларымыз, исемлігі Шешен Республикасында қызмет еткен біздің шығарылыш оқушыларымыз, исемлігі Абхазияда, Таджикстанда қызмет еткен оқушыларымыздың исемлігі. Бұлар арасында соғыстан әйленіп қайтмаған шығарылыш оқушылары да бар. Мәселен, Завидулли Хабир Татик Шырмәнікі Шешен соғышында хәләк болды, бұнда қайтып жерләділер. Осқы үліште енді Афган соғышында қатнашқан райондашларыбыз. Шулар арасынан бірісі біздің мектеп оқушысы Шайдуллин Фердинанд Харис ұлы шушы соғышта хәләк болды. Біздің алдағы үлішіміз ауыл тұрмышына бағышланған. Бұл үліште колхозлар түзілу, һәм бүгінгі күні хәтта аның келіп жетуі турында сөз бара. Сираттағы үлішіміз 3-ші бөлек ол мектеп тұрмышына бағышланған. Онда мектепте эшләгән, мектеп оешканнар булган, эшли башлаган бүтән укыту тәрбия эшләре буенча директор урынбасарлары. Безнең иң беренче булып Ишер мәктәбе булган вакыттагы Вафил Разактан башлап, бүтән директорларны кертеп, мәктәпнең кыскача тарихы узында. Бу үлештә безнең шушы мәктәпне укып тәмамлаган, күбесе от казанган үзләренең өлкәләрендәге дәрәҗәгә ирешкән укытучылар, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, төзелеш эшләгән иптәшләр сурәтләрнең карточкалары куелган, ләкин алар монда барысы да юк. Инде мәктәпнең уңышлары турында сөйли башласак, баска өлештә төрле еллардагы җиңүләрдә алган кубоклар, грамоталар, дипломнар, аларның бер өлеше монда. Әлеге экспозиция Бөек Ватан сугышы чорына багышланган. 1941 елның 22 июньдә фашистлар Германиясе безнең илгә һөҗүм итте. Һәм бөтен ил халкы бердәм булып дошманга каршы күтәрелде. Әлеге алгы өлештә сугышка китүчеләр, авыл үйләре, солдатлар сугышка баралар. Һәм сугыш бит ул фактически 1418 көн дәвам иткән, бик узун юл үткән шушы сугышны хәтерләтә торган панорама. Сугышның иң авыр моментлары, иң зур роль уйнаган җирләре Мәскәү сугышы, Курск сугышы, Сталинград сугышы һәм аның иң соңгы ноктасы фашистлар Германиясенең Рейхстагына байрак кадау белән тәмамлана һәм 9 майны без гомер буе бәйрәм итәбез. Ул безнең өчен бик зур бәйрәм, җиңү көне. На протяжении многих лет в нашей школе работали замечательные люди, которые отдавали детям частицу своей души, дарили им тепло и любовь, учили самому главному на земле – добру и справедливости, воспитывали настоящих патриотов своей родины. В нашей школе есть чем гордиться. За все годы она дала путевку в жизнь тысячам юношей и девушек, выпускники, которые, выпорхнув из родного гнезда, принесли славу школе, которые выросли в стенах школы и заняли высокие посты, родители, которые искренне благодарны нашему образовательному учреждению. Это и есть настоящее богатство школы, ее красота. Если мама рядом, полон мир чудес, ничего не надо, если мама здесь.
я ее покрепче за руку возьму. Не отдам я маму в мире никому. Если мама рядом, солнцем мир залит, мне во всем поможет, все она простит, сказку мне расскажет, песенку споет. Если мама рядом, все она поймет. Я не буду плакать, если упаду. Мама будет рядом, отведет беду, крепко поцелует и груди прижмет. Если мама рядом, сразу боль пройдет. Если мама дома, поиграю с ней. Все, конечно, делать с мамой веселей. Ничего от мамы я не утаю, никогда играть с ней я не устаю. Если мама рядом, мне не страшен дождь, даже если с градом дождик. Ну и что ж, я не буду плакать больше никогда. Если мама рядом, дождик не беда. Если мама рядом, все тогда смогу. Я от всех печалей маму берегу. Под ее напевы засыпаю я. Пусть во сне приснится мамочка моя. Мәктәбез зауык белән бизәлгән. Якты, җылы сыйныф бүлмәләре үзенә тартып тора. Шуңа дадыр инде республикабызның 11 районыннан, Казан, Түбән Кама, Яршалы шәһәрләреннән, Удмурт республикасыннан, күрше Нократ аланы өлкәсеннән күп укучылар үзләренә белем һәм тәрбия алу өчен безнең мәктәпне сайлаганнар. Аларга монда бик ошый. Шулай ук безнең мәктәбебездә Тургай социаль приютында тәрбияләнүче балалар да белем ала. Мәктәп ул үзе бер дәүләт. Дәүләт белән акыллы, киң карашлы, гадел кешеләргә идара иткәндә генә уңышларга ирешеп була. Безнең мәктәбебезне Татарстан Республикасының мәгърифтәге казанышлары өчен дигән күкрәк билгесе белән бүләкләнгән Хидиятуллин Айрат Нурфаяз улы җитәкли. Каңгыралды мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы мизгелләрнең берседер. Мәктәп кешегә бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрендә бирә, тәрбия һәм ватанны сакларга, яратырга өйрәтә. Һәркемгә үзе укыган мәктәп кадерле һәм якын. Шуның уңайдан минем Икшермә кадет мәктәбе турында кыскача гына сөйләп китәсем килә. Иске Икшермә авылында мәктәбебез 1933 елдан бирле гөрләп эшләп тора. Хәзерге вакытта 22 укытучы, 12 тәрбияче укучыларыбызга белем һәм тәрбия бирә. Укытучы һөнәрен җиһанга яктылык, җылылык иңдерүче кояш нурларына тиңләр идем. Җирдә кешеләргә мәгънәле тормышны кылашлар өчен укытучы канат куя. Ул тәрбияли, укыта, һәркемне кеше итәргә омтыла. Укытучыларыбызның төп бурычы белемле, тәрбияле, намуслы, ватанны саклый, яклый ала торган чын һәм яхшы кешеләр тәрбияләү. Бүген көндә мәктәбебездә төрле төбәкләрдән, республикабызның 7 районыннан килеп 196 укучы белем ала. Шуларның 96-сы интернатта торып укыйлар. Укучыларыбызга көнгә 5 мәртәбә бушка ашыйлар. Хәрби киемнәр белән тәэмин итәбез. Шулай ук 11-нче классны бетергәндә трактор һәм машина йөртү таныклары алып чыгу мөмкинлеге тудырылган. Укучыларыбыз олимпиадаларда, конкурсларда актив катнашалар. Узган елда хәрби юнәлештә республикалар уздырылган ярышларда без югары урыннар яуладык. Шулай ук мәктәбебездә Алга исемле республик белән зур ярыш уздырылды. Хәзерге вакытта Победа, Кубок ветеранов Республика Татарстан, Зарница исемле ярышларга актив әзерләнәбез. Көрәш, шахмат, вольная борьба, самбо, дзюдо ярышларында Татарстан һәм Россия призерларыбыз бар. Безнең мәктәбебез зур, якты, җылы. Укыту, белем һәм тәрбия бирү өчен барлык уңайлыкларда тудырылган. Кабинетларыбыз яңаша җиһазландырылган. Зур спортзалыбыз, универсаль спорт майданчыгы, тир, автодром, музей һәм психология бүлмәбез бар. Узган елда кулланылышка банный комплекс, җәйге веранда һәм хоккей коробкасы эшләнелеп, кулланышка тапшырылды. Авылның жаны, аның киләчәге мәктәп. Мәктәбебезне яңарту, җиһазландыру тагын да матуррак, уңайлырак итү максатыннан быел капиталь ремонт булачак. Мөмкинлектән файдаланып, президентыбыз Рөстәм Нургалиевичка, Саба районы башлыгы Рәис Нургалиевичка, Мәгариф идарәсе начальнигы Илфат Ватовичка, барлык төзелеш эшләрен алып баручы ПМК начальнигы Илнар Фаргатовичка, коллективыбыз, укучыларыбыз, әти-әниләребез исеменнән зур рәхмәтемне белдерәм. Илләребез тыныч, күк йөзебез аяз, һәрбашабыз сау сәламәт булыйк. Елайса гаиләләр
яктырыр, күн болытлы булганда. Йөрәктә шат хисләр уяныр, барыбер елмайма. Синең шаян күзләрең, укатсын аны чәчәк. Ахара булган кебек, кыйшыктан йөрәк чәчәк. Әйдә, бер елмая рәсем кыйлулар чәчәк. Бар җиһанга сиңа кара, мин елмаймын, миннән килеп чыгып алларыңа. Тик сиңа карап елмаялар, кояш, ай һәм болытлар. Күрәсең тик сиңа сокланып, синнән үрнәк алалар. Мизгелгә елмайсың да, күңелем дулкынлана. Уйларым мине ташлап, бары сиңа ашкына. Әйдә, бер елмая рәсем кыйлулар чәчәк. Бар җиһанга сиңа кара, мин елмаймын, миннән килеп чыгып алларыңа. Әйдә, бер елмая рәсем кыйлулар чәчәк. Бар җиһанга сиңа кара, мин елмаймын, миннән килеп чыгып алларыңа. Әйдә, бер елмая рәсем кыйлулар чәчәк. Бар җиһанга сиңа кара, мин елмаймын, миннән килеп чыгып алларыңа. Туган якны өйрәнү укучыларга патриотик, эстетик тәрбия бирергә ярдәм итә. Бу хезмәт күп тармаклы, катлаулы эш. Безнең мәктәп өлкән буын кешеләре белән һәр вакыт элемтәдә тора. Шунысы куанычлы. Безнең мәктәптә укып чыккан укучыларыбыз арасында татар мәгарифенә, мәдәниятенә, сәнгатенә үзенең зур өлеш керткән күренекле шәхесләр күп. Мәктәпне китапханәсез күз алдына китерү кыен. Мәктәп китапханәсе һәр укучы һәм укытучының төп таяну ноктасы булып тора. Белешмә сүзлекләр, методик ярдәмлекләр, матур әдәбият, вакытлы матбугат чаралары һәммәсе бүгенге укучыга багышлана. Китапханә ул мәктәп терәге, күрке. Безнең мәктәп китапханәсендә 12137 берәмлек китап исәпләнә. Шуларның 4185 дәреслекләр, әдәби китаплар 7434 берәмлек тәшкил итә. Барлык дәреслекләр дә уку әсбапларының электрон фондына кертелгән. Шәйхиман Нур, туган тел. Татарча да яхшы бел, урысча да яхшы бел. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле затлы тел. Бу телдә рух байлыгын һәм йөрәк кайнарлыгын җырлаган бу телдә безгә сөекле Тукай моңын. Татарчасы туган тел. Безгә газиз булган тел. Атаң, анаң, әби бабаң сине сөйә торган тел. Тел кешене дус итә, бер-берсенә беркетә. Бел балам син рус телен һәм онытма үз телең. Кызлар, эшләгәндә берәр җыр җырласак, күңелрәк тә булыр, эшебез дә эшләнер. Әйтәгез әле бергәләп йөзек салыш уены уйнап алабыз. Уенның тәртипләрен беләсезме? Беләбез. Иске
уен, кызык уен. Йөзек салыш уены, уч төбеңә. Йөзек салам, аңларсыңмы уенны. Кемдә йөзек сикереп чык. Денисламга эләкте, Денисламга нинди җәза бирәбез? Хәтта җибылып кышкырсын. Кышкырсын, кышкырсын. Кирику! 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 Иске уен, кызык уен. Йөзек салыш уены. Уч төбенә. Йөзек салам, аңларсыңмы уенны. Кемдә йөзек сикереп чык. Рөстәмгә эләкте. Рөстәмгә нинди җәза бирик? Шулай сөйләсен. Сөйләсен. Бәхет сүзен җирдә һәркем. Аңлый бит ул үзенчә. Бәхет сүзен илһам бирә җир йөзендә һәркемгә. Иске уен, кызык уен. Йөзек салыш уены. Уч төбеңә. Йөзек салам, аңларсыңмы уемны. Кемдә йөзек сикереп чык. Искендәгә нинди җавап бирәбез? Бисен. Кызлар, егетләр, татар халкының тагын бик күп милли уеннары бар. Әйдәгез әле шуларның берсен уйныйк әле. Нинди уен? Гөлбалны уены. Тәртипләрен беләсезме? Беләбез. Тага басам. Син уртада, без кырыйда, әйләнәбез Гөлбану. Син нишләсәң, ни кылансаң, шуны эшләргә магу. Син нишләсәң, ни кылансаң, шуны эшләргә магу. Немартан кубатлабыз. Менә бит Денислам эшли алмый. Әйдәше. Син уртада, без кырыйда, әйләнәбез Габдулла. Син нишләсәң, ни кылансаң, шуны эшләргә була. Син нишләсәң, ни кылансаң, шуны эшләргә була. Каплыгыз әле. Менә Зәйнә шылмый чыгалады. Син уртада, без кырыйда, әйләнәбез Гөлбану. Син нишләсәң, ни кылансаң, шуны эшләргә магу. Син нишләсәң, ни кылансаң, шуны эшләргә магу. Кызлар, егетләр, әниләр кайта таралыштык. Әйе, бүгенге көндә уку-укыту, тәрбия процессы укытучыларның алдында педагогик технологияләрнең принципларына таянып эшләү, уку-укыту эшендә әлегә кадәр булган технологияләрнең барысында теге яки бу дәрәҗәдә куллану максатларын куя. Кеше бу тормышта кем генә булмасын, гади эшчеме ул, әллә зур уңышларга ирешкән профессормы, зур дәрәҗәле министрмы, әллә президентмы, ул үзенең ирешкәннәренә өчен иң беренче чиратта белем серләрен төшендергән укытучысына бурычлы. Башлангыч сыйныф укытучыларыбыз яңа алымнар, яңа технологиялар купланып, укытучыларга төпле белем бирәләр. Укытучыларыбыз безне үз балаларда якын күрәләр. Безнең тормыш белән яшиләр. Кайгы шатлыкларыбыз уртаклашалар. Төпле белем бирәләр. Позади осталось лето, беззаботная пора, платье новое, одета в школу, я спешу с утра. 10 раз проверим ранец, снова вампиры вижу, и на всякий случай маму крепко за руку держу. Первый раз, первый класс, мы пойдем с тобой сейчас, это самый главный праздник и для мамы, и для нас. Каблучками по асфальту мы стучим на перебой, не спеша.
Современная школа – высокотехнологический учебный комплекс, в котором технические средства обучения сочетаются с новыми технологиями преподавания учебных дисциплин. Современная жизнь требует создания новой школы, нового ученика, нового учителя. Современная школа – современный учитель. Сегодня требования к этой профессии многократно возрастают. Учитель современной школы – это прежде всего наставник, который не только прививает любовь к своему предмету, но и помогает выбрать ребятам цель, научить важнейшим нравственным принципам, помогает определить будущее. Сегодня на острие самых сложных задач, ответственных и опасных, безусловно, находятся наши военные, односельчане, родственники и близкие люди. Я хочу, чтобы гордость была за страну, чтобы красивым был прожитый день, чтобы заснуть у хорошего чувства в плену, вспоминая хороших людей. Так уж повелось у русского солдата защищать не только свою родину, но и помогать братским народам. Вот и сейчас наши ребята исполняют свой долг, несут верную службу Родине, участвуют в специальной военной операции на Украине. У этой спецоперации еще нет истории, она не написана, но у нее есть свидетели, тысячи свидетелей. На сегодняшний день у нас в школе учатся дети, у которых отцы, братья, родственники являются участниками специальной военной операции на Украине. Это Шакиров Айдар, ученик 2 класса, участвует отец Шакиров Ильмир. Это Галимзянов Алимас и Галимзянова Алсина, ученики 9 и 7 А класса. Участвует их брат Мустафин Рустам. Это Хайрулин Диас из 4 класса, Хайрулина Кристина из 5 А класса, отчим-участник Фархулин Айнур. Это Казьминых Артем, ученик 5 Б класса, участвует отец Казьминых Алексей. Это Фатыхов Эмиль, ученик 8 Б класса, участвует отец Фатыхов Рамазан. Это Гафруддинов Ривкат, ученик 1 класса, участвует отец Гафруддинов Ильнар. Также на спецоперациях сегодня на Украине участвуют выпускники нашей школы. Это Петров Кирилл, Усманов Раят и Зиганшин Искандер. Колесо истории движется вперед. И хотелось бы, чтобы вы, дети мирного времени, никогда не испытывали ужасов войны и всегда помнили о тех, кому мы все обязаны жизнью, кто ценой своей жизни дал нам свободу и счастье жить под чистым небом. Мы не забудем подвиг земляка и мужество проявим, если надо, и пусть не служим в армии пока, но Родине служить мы будем свято. Сил и здоровья им, воинской удачи и скорейшего победного возвращения домой в полном здравии. Наша школа – это высокопрофессиональный педагогический коллектив, способный решать практически любую задачу, творческий, активный, открытый к поиску. Это команда единомышленников, где преобладают отношения партнерского сотрудничества, уважения, доверия, а атмосфера успеха стала нормой жизни. Это славные традиции и великолепные праздники. И, конечно же, это наши ученики, мотивированные на высокие учебные результаты. Те, кто учился сейчас, и те, кто продолжает обучение в других учебных заведениях, кто уже работает, но всегда высоко держит планку выпускника родной школы. Наши дети отзывчивые, добрые, увлеченные, способные, иногда озорные, но все равно самые лучшие. Здесь мы находимся в нашей сенсорной комнате, которую построили 2 года назад. И мы здесь часто занимаемся с детьми, проводим коррекционно-развивающую работу. Данная сенсорная комната подразумевает собой специальную среду, оснащенную стимуляторами для органов зрения, слуха, осязания, восприятия, а также вестибулярных стабилизаторов. Здесь у нас, например, если возьмем каждый элемент, это фиброоптическое волокно. Оно позволяет детям потрогать, обнять, ощутить вот эти световые вот огонечки и почувствовать эмоциональное благополучие, помогают успокоиться, снять напряжение, что очень актуально в современных условиях для детей. Далее, например, сухой бассейн. Это шарики. Сухой бассейн состоит из шариков, которые помогают ребенку, лежа в бассейне, расслабиться, принять удобную для него позу и также снять эмоциональное напряжение, агрессию и другие негативные факторы. Также оно обладает тактильным массажем для ребенка, очень полезно. И самым ключевым фактором, ключевым направлением в работе любого психолога является песочная терапия. Благодаря песку ребенок
может справиться со своими страхами, то есть здесь прорабатываются психологические травмы, проблемы. Ребенок передает свои эмоции на плоскость песочницы. Также звуковые эффекты на компьютере, да, и музыка, допустим. Также световые эффекты позволяют ребенку расслабиться и победить кое-какие в себе комплексы или страхи, как я уже повторялась. В целом, работа психолога заключается в помощи для детей. Здесь дети получают психологическую разгрузку. Мы помогаем им развивать память, мышление, помогаем им расслабиться, помогаем почувствовать себя, свои эмоции, передать это все. В целом, говоря, психологическая вот эта сенсорная комната помогает детям ощутить себя намного комфортнее и лучше. В 2019 году в нашей школе состоялось открытие Центра «Точка роста» в рамках выполнения плана мероприятий федерального проекта «Современная школа» национального проекта образования. Цель работы Центра «Точка роста» – повышение качества подготовки школьников, развитие у них современных технологических и гуманитарных навыков. Преимущество «Точка роста» в том, что дети могут изучать предметы технология, информатика, ОБЖ с инновационными гаджетами. Кабинет технологий оснащен специальным техническим конструктором и новейшим оборудованием. Здесь школьники имеют возможность осваивать навыки программирования, 3D-печати, 3D-моделирования, навыки разработки виртуальной реальности, управления квадрокоптером. Также здесь проходят кружки «Творческая мастерская» и «Умелые ручки». Мин мында икенче ел укыйм, чөнки мында миңа ошый. Мин технология кабинетны яратам, чөнки мин мында жин түгәрәкләргә йөрим и программада корылдыра проектлар ясыйм. Менә саба дулкынналарга шкатулка ясадым. Икшермә кадет мәктәбендә авиамодельләштерү һәм остакуллар түгәрәк алып барам. Авиамодельләштерү кружогында без үземнең укучыларым белән төрле модельләр ясыйбыз һәм күп кенә республика ярышларында катнашабыз. Менә бу безнең 2022 елда уңышка ирешкән медальләребез һәм кубокларыбыз. Менә шундый модельләр белән төрле модельләр ясап без район һәм республика ярышларында катнашабыз. Школа – это удивительный дом. Здесь все перемешалось. Детство и зрелость, юность и романтика, наука и искусство, мечты и реальная жизнь. Воспитательная работа – одно из самых важных направлений в школе. Ведь учителя призваны не только качественно и доступно передавать знания, но и положительно влиять на формирование личности ученика, способствуя его всестороннему развитию, укреплению здоровья, нравственности. Безнең мәктәптә 42 педагогик хезмәткәр эшли. Безнең арада 3 югары квалификациялы һәм 21 квалификациялы хезмәткәрләр эшли. Безнең укытучыларыбыз үзләренең хезмәтләрен бик нык яраталар. Алар барсы да белемле. Аларның тәҗрибәләре бик зур һәм шул максаттан безнең узган уку елында 3 фәннән математика профиль, география, литература фәннәреннән бердәм дәүләт имтиханнарында республикадан да яхшырак результатлар күрсәтә алдык. Безнең укытучыларыбыз республика, район күләмендә үткән семинарларда үзләренең тәҗрибәләрен гел уртаклашып торалар. Безнең мәктәптә 6 яшь педагог эшли. Алар да даими төрле конкурсларда катнашып киләләр. Һәм бу уку елында Гатауллина Миләүшә Музиповна районыбызда иң яхшы яшь химия укытучысы исеменә лаеклы булды. Укучыларыбызда яхшы результатлар күрсәтәләр. Бу уку елында республика кадет мәктәпләре арасында булган олимпиадада безнең 2 җиңүче, 7 призерыбыз бар. Бөтен Россия фәнли олимпиада да район этабында безнең 3 җиңүчебез, 7 призерыбыз бар. Шулар арасында 5-се бүгенге көндә республика этабына әзерләнәләр. Аларга уңышлар теләп калабыз.
Балалар оешмасы 3 ыстабар, 7 варис отрядларын бөлештірә. 8-нче, 9-нче, 10-нче, 11-нче сыйныф укучылары мәктәп думасы составына керәләр. Укучылар төрле мероприятиеләрдә, конкурсларда, акцияләрдә бик теләп катнашалар. После уроков ученики посещают занятия цифрового и гуманитарного профиля, а также учатся играть в шахматы. В точке роста школьники обретают навыки работы в команде. Шахмат oyunu укучы балалар өчен иң файдалы һәм кирәкле спорт төрләреннән санала. Ул акылны, зиһенне, фикерләү сәләтен камилләштерә. Бездә берничә ел рәттән шахмат түгәрәге эшләп килә. Әлеге уен балаларны акыл көчен генә арттырып калмый, иҗади яктан да үстерә. Түгәрәкне укытучы Мөхәммәтҗан Фирсан Хәмитов җитәкли. Безнең икшеме кадет мәктәбендә точка роста программасы буенча шахмат 2019 елдан бара. Ләкин аңа хәтле инде күп еллар элек икшеме мәктәбендә шахмат түгәрәге бар иде. Точка роста программасы буенча шөгыльләнә башлагач, бездә башлангыч сыйныфлардан башлап 5-нче, 6-нчы, 7-нче сыйныфларда шөгыльләнә, барлыгы 60 бала шөгыльләнә. Безнең мәктәптә бүгенгә шахмат уйный белмәгән бер бала да юк. Нәтиҗәләргә килгән вакытта дөресен әйтергә кирәк, безнең мәктәптән тыш яңадан Саба аренага йөреп, анда йөрүче балаларыбыз бар. Республика буенча, республикадан саклап яклап йөри торган балаларыбыз бар. Шуларның берсе Мөхәммәтҗанова Зәлия, ул инде берничә ел шөгыльләнә һәм зур гына нәтиҗәләргә ирешә. Анда бит мөмкинчелек тә күп, конкуренция дә күп, тренерлары да бик яхшы. Без мәктәптә төп уйнарга өйрәтәбез һәм мәктәп эчендә ярышлар оештырабыз. Без башлангыч стадион алып барабыз. Бездә бөтен шартларда булдырылган шахмат бүлмәсе каршыгызда заманча оформлап килгән, видеопроектор да бар, бездә программалар да бар, дисклар да бар. Бу уңайдан бик зур рәхмәт инде безнең җитәкчеләребезгә. Творческий потенциал детей необходимо развивать с раннего детства, поэтому учитель Камалова Диляра Рушановна ведет дополнительные занятия по хореографии с учениками начальных классов, развитию творческой фантазии. Кружок «Музыка без границ» ведет заслуженный артист республики, солист городской государственной филармонии Биктимеров Альберт Рашитович. Yalnız idim, seni bu yanıda yanında Allah'ım. Dolaş şişmelerde, bilmem işlerge de, taşlar bile alman Allah'ım. İnsan tuğar yakta, cidden öpüp kapamam, yaşar bir gün canlıdır gene. Yarayım tuğar yakta, Kırılayım tuğan
Во второй половине дня с учащимися работают воспитатели. Добрые, ответственные, энергичные. Они организовывают досуг детей. Воспитатели также ведут свои спецдисциплины. Стрельба, физическая подготовка, хор барабанщиков, строевая подготовка, школа выживания и полевая кухня. Спецдисциплины «Юный стрелок» созданы с целью военно-патриотического воспитания детей и подростков. Стрелковый тренажер дает школьникам представление о военной дисциплине, знания в области стрелкового спорта, развивает меткость и самообладание. Во время учебных тренировок дети обрабатывают сборку и разборку автомата, пистолета, развивают навыки меткой стрельбы, способность преодолевать себя и достигать цели. Кроме огневой подготовки кадетов, тир используется во время занятий по ОБЖ и тренировки сдачи нормативов ГТО. Занятия по стрельбе и уроки ОБЖ ведет старший лейтенант Шарафиев Рифнур Накипович. На занятиях по физической подготовке, руководителем которого является Мустафин Ирак Ильнурович, кадеты познают основы рукопашного боя. Это позволит им стать физически закаленными и выносливыми людьми, способны дать отпор противнику в критических ситуациях. Рукопашный бой – это однозначно вид спорта для людей с сильным духом. В школе с 2015 года создан хор барабанщиков. Руководит ими Гайсина Лесяна Ринатовна. Здесь ребята изучают историю возникновения маршей, правила общения с барабаном и учатся игре на этом инструменте. Уже несколько лет подряд они занимают призовые места в республиканских соревнованиях. Саяхатыбыз ахырына якынлашты. Сезгә нык сәламәтлек телибез. Гомерегез сөенештә, бәхеттә, мәхәббәттә үтсен. Үткән һәрбер көнегез күңел дәфтәрендә якты мизгелләр булып саклансын. Исән, имин булыгыз. До свидания, уважаемые телезрители. Ждем всех в гости в нашу любимую, замечательную Икшурминскую кадетскую школу-интернат. До новых встреч!